Кайчандыр төгәләргә 2005 елда бу тирәдә яшәүчеләрнең автомобильләре кичке тукталу урынында бүген татарлар тырышлыгы белән менә шундый мәхәббәт мәчет үсеп чыккан. Әлбәттә 17 ел эчендә авырлыклары да, акча җитмәгән чаклары да шактый булгандыр. Ничек кенә булмасын, мондагы татарлар бер оя бер төп булып, үзара уртак тел табып, бергәләп әйтеп бетергесез бу зур эшне башкарып чыга алганнар. Һәр бер кешенең фамилиясе чыгу белән инде чарада катнашкан киләдәчә башыма ничек эшләгәннәребез, ничек алып барганнарыбыз. Киңелем дә сөенә, халкыбыз да сөенә торгандыр димен. Барсына да рәхмәт әйтәсе иде. Ник дигәндә кемдер алай булышкан, кемдер булай булышкан, берсен дә онытылмаган. Бүген инде шул елларның хатирәсен саклап, мәчет диварында истәлек тактасы ачыла. Республика имамнары һәм чакырган кунаклар истәлек тактасын ачуны әнә шулай тәкбир әйтеп башладылар. 2005 елда Тәлгат Тәҗүддиннең хәйр фатихасы белән бу беренче урында Советская урамында таш куелган иде. 2011 елның июль аенда мөфтиебез Альбер Хәзрәт Корганов белән бергә аның хәйр фатихасы белән бу мәчеткә кирип китеп, башында бу җирдә эшләребезне башлап җибәрдек. Тактан ачканнан соң түгәрәк өстәл артында да сүз әлеге мәчеткә урын алырга, аны төзергә ярдәм итүчеләрне искә алдылар. Ни кызганыч, аларның инде байтагы бүген мәрхүм. Исән булганнарга хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре әйтеп, бүләкләр тапшырдылар. Егетләр булыштылар. Команда яхшы иде. Башта бер авыем бирде. Кыймалар, аларны сүттек. Платный стоянка иде. Шул стоянканы сүтеп, монда килеп урнаштырдык. Будкалар койдык. Әкрен шулай төзелеш башланып китте. Төрле каршылыклар белән булды инде, ул ансыз бармый тормыш. Нишлисең, аны без барсын да җигеп чыктык. Бергәләп. Основном монда Минкадирның өлеше. Ул җитәкләп барды. Авыр булса да. Түзде, ширләде дә дазы. Анарда инфаркт булган иде. Бу бит төрлесе була тормыш булгачлар. Очрашуда чыгыш ясаучылар әлеге мәчет төзүне беренче ташыннан алып, бүгенге көнне чаклы имамлык итүче, оста оештыручы, һәр кеше белән дә уртак тел таба белүче Минкадир абый хакында байтак җылы сүзләр әйттеләр. Күренеп тора, ил агасының монда абруе зур. Elhamdülillah şükür. Allah'ın rahmeti olsun önemli. Maturitet iman getirip Allah Teala yoluna bastın mı? Allah Teala bir vakitte de adam balasın onu yugatmıyor. Моннан 4 ел элек мәчеттә заманча әйтеп әйтсәк, күп функцияле мәчеттә балалар һәм хатын-кызлар өчен ислам дине нигезләрен һәм гарәп телен өйрәнү буенча 3 еллык курсларда ачканнар. Менә монда килгәндә, мәчеткә дәресләребезгә килгәндә, Коръән укуны, гарәп телен белмиләр алар. Вообще белмиләр иде вообще дигәндә. Инде укып бетергәндә, Коръән уку, гарәп хәрефләре белән Коръәнне тулысынча укырга өйрәнеп китәләр. Быел Минкадир ага Аккалпак оешмасы кызлары белән киңәшә дә бер бүлмәдә халкыбызның тормышын, көн күрешен чагылдырган музейда булдыралар. 58 ел чиккән минем әтинең сеңлесе Сария апа. Әнинең байлыклары барында шул кадәр менә саклап торган сундыкларда киптерәдер я ул вакытканда. Җыябыз дип әйттегез баясы, там кешеләр якканнар. Кешеләр тагын әле объявить иттек. Ну, менә алып килербез диләр инде, менә әкрен генә шулай. Яңа Чабаксарда татарлар чагыштырмача күп булмасалар да, милләтебез өчен файдалы зур эшләр башкаралар. Һичшиксез, бу Татарстаннан читтә эшләүче байтак имамнарга һәм мәчетләргә матур бер үрнәк булып тора.